Хәерле сәгатьтә, мөхтәрәм милләттәшләребез, Туган тел телеканалында яраткан тапшыруыбыз Татлы тел. Һәм без башлап җибәрәбез, кунагыбызга килгәндә Роксана радиосының алып баручысы Зәлия Хисами үзе бездә. Исәннәрмесез, хәерле көннәр. Хәерле көннәр, хәерле сәгатьтә, Зәлия. Бик зур рәхмәт безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен. Үзегезгә рәхмәт. Һәм инде карап торам, бик файдалы, ниндидер тәмле нәрсәдер пешерәчәкбез бүген. Әйе. Нәрсә була бу? Җир җиләгеннән сметанник тәкъдим итәм бүген пешерергә. Ул э, бик тиз дә бар, ингредиентлар да бик гади һәм тиз пешә һәм бик нык тәмле. Һәр вакытта да табынны ямьләп утыра инде менә. Әйе. Монда күрәм май. Әйе, атланмай. Әйе. Йомырка, каймак. Каймак, он. Он, җир җиләге. Җир җиләге. Әйе. Зәлия Хисами үзе җыйган. Үзе җыйды май. Мәтрүшкә җыйга кайткан инде Чишмә районына кунакка. Һәм инде шул хәтле эре, үзе пешкән, тау битендә шул хәтле тәмле җиләкләр. Һәм э, шикәр комы, чеметем генә тоз да ярый. Тозны салмасаң да ярый. Зәлия, менә Чишмә районында кайткан идең кунакка дип, димәк, син Чишмә районыннан? Юк, тумышым белән мин Миякә районыннан. А, Миякә районыннан. Әй, анда да җиләк бик нык күп була. Менә машина белән килеп туктатсак, шул хәтле күп бит инде. Кызлар шаярып әйтәләр. Зәлия, җир җиләге беткәч, машинаңны күчертербез диләр, шул хәтле шаярып та алалар. Бездә дә бик күп җиләк. Җиләк, Алла бирсә, җиләк вакытлары килеп җитә һәм инде мондый менә әле генә өзеп алган шикелле бу җиләк һәм инде сез, хөрмәтле дуслар. Бу туңдырылган. Туңдырылган, әйе. Ага, исе дә шундый. Шәп. Әйе. Бисмилла дип тотыныйк без эшкә. Тотынабыз. Нәрсә эшләргә? Барысын да әйтеп чыктык. Монда инде бер ике стакан, ике стакан ярым он кирәк булачак. Онга без кушабыз э, майны куя, э, яртысын гына алырга мөмкин. Э, ике йомырка, Һәм инде бер стакан шикәр комы да кушабыз да, әйбәт иттереп болгатабыз. О, башка бер нәрсә дә кушырга кирәк түгел. Ул шул хәтле шундый тәмле була, азактан ярмаланып тора. Тагын да разрыхлитель. Разрыхлитель кирәк инде. Сода кушсаң да бар, әмма разрыхлитель белән барыбер дә тәмлерәк ярмаланып тора ул шул хәтле. Авызда эреп китә инде. Моны сез ясаганыгыз бар идеме, әллә инде бүген беренче тапкырмы? Һәр вакытта да, мәсәлән, теге дачада да ял иткәндә, иртән торганда алмагач төбендә бит инде шул хәтле пешкән, суынгачрак тагын да тәмле була ул. Менә өстәлгә куеп бит инде самавыр куясың. Һәр вакытта да балалар, оныклар килә кунакка. Алар килер алдыннан гына ярты сәгать эчендә тиз итеп кенә пешереп алып була. Шуның өчен һәр вакытта да дусларым да белә, сметанникны һәрберсе дә ярата. Сез сөйләп киттегез дә, минем күз алдыма килде инде самовар, чәй. Әйе, бик күп түгел. Бәрәңгеләр ул хәтле утыртмыйбыз, бездә газон, шундый куаклар, тәмләткеч үләннәр һәм бик күп чәчкә. Һәм инде ике зур алма агачыбыз бар. Алар 5-6 тонна алма бирә. Аларны нишләтәсез? Алар инде ял итәләр, бер ел ял итәләр. Бер ел елга күп итеп бирәләр, икәүләшеп, парлашып. Мин аның согын да эшлим, как күп итеп эшлим. Какка инде анда чиясен дә кушсаң була. Бик күп аларны мин күчтәнәч итеп э, дусларыма, туганнарыма э, бүләк итәм. Калганын чыгарып сатасыз? Юк, сатмыйбыз. Безнең аста гына кибет бар, анда инде коробкалар. Һәм менә шушы алманы алып кайтабыз, коробкаларга тутырабыз да, подъездга куябыз, күп иттереп бер 50 коробка. Һәм инде минем ирем рәссам бик матур гына карикатура төшереп куя, безне алыгыз әле дип. Бер ике өч сәгатьтән бер нәрсә дә калмый. Ә инде кайбер чакта бит инде озак килмәсәк, анда инде алмалар э, таушалган да була. Без аларны атларга итәбез, ат абзарларына алып барабыз. Бездә бик күп алар Уфада, шуның өчен алар инде менә җаннарын биреп, шул хәтле чапылдап ашыйлар ул алманы. Рәхмәт. Бер вакытта да без алмаларны ташламыйбыз. Ә алмагач төбендә утыру өстәлдә Әкият. Чәйләр эчеп, әкият. Бер әкият инде. Шуның өчен җәйләрне көтәбез. Әйдәгез, тотыныйк. Тотыныйк. Сөйләшебез инде. Әйе. Роксана радиосында алып баручы дигәч инде без инде бөтен эшләрен ташлап сөйләшеп кенә дә торырга мөмкин. Шулай бит? Әйе, без инде монда бер стакан шикәр комы әзрәк кенә калдырабыз, чөнки каймакка да салырга кирәк булыр. Каймак әзрәк кенә татлырак булса, ул бит инде әйбәт. Э, җиләк ул татлы, әмма ләкин әзрәк кенә шикәр комы кушсаң, бик тәмле була. Һәм менә шулай итеп. Тагын да чеметем тозны сез салыгыз әле. Салмасаң да барыбер тәмле чыга, онытсагыз да, ул сизелми дә. Карагыз, менә шулай җитәме юкмы? Җитә. Җитә, менә шулай салабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шушылай итеп. Он. Һәм инде, әлбәттә, без монда пычаклар да бар. Һәм э, менә атланмайны салабыз. Я, җитә. Каты булырга тиешме, әллә инде әзрәк эребрәк тора тиешме? Эребрәк. Эребрәк, каты булса аны инде бит инде. Болгатып булмый. Болгатып булмый, аны нәрсәндер үткәрергә кирәк. Һәм инде бик агып та тормасын, чөнки аның сере шул. Зәлия, Миякә районында туып үстем дисең, анда сез әти-әни, ничә бала үстегез сез? Менә шулар турында сөйләп Миякә китсәгез районы кыскача гына. Баязит авылы, ул безнең шул хәтле юмор хисенә бай авыл. Анда паласта сугалар, ярышып шәлләр бәйлиләр, шул хәтле инде өйләрне чиста, матур буяп тоталар, ярышып, көнләшеп, үрнәк алып, узышып яши торган халык инде. Ике кыз, ике малай без гаиләдә үстек. Безнең авылда туганнарыбыз булмады, шуның өчен һәр вакытта да эш бүленгән. Мәсәлән, Сабантуйларга барсак та, без инде урманнарда калмыйдыр идек. Ә инде кайтадыр өйгә, әни вак бәлеш пешерә, шул ук бит инде менә алмагач бездә күп ие. Бездә бик күп алмалар иде. Һәр алмагачның үзенең исеме бар иде. Ул безнең исемнәр белән кушылган, төрле-төрле. Һәм инде әйе, аның менә әле искә төшерәм әниемне. Ул өйрәнмәгән бит инде. Анда күпме алып чыгарга кирәк, чынаякларны да, әйе, табак савытны да. Дүрт бала шушы вак бәлешне кисәбез дә бит инде менә шушылай итеп теге парлары чыга. И тәмле иттереп шулай үзебез бәйрәм итәдер. Үзебезгә үзебез бәйрәм ясый идек диген. Кайбер вакытта да туганнарым шылтырата да, опа, без ниядер туган җанлы түгел, без менә менә минем хатынның туганнары. Һәрвакыт очрашып тора. Уйладым да логика буенча. Без бит мәйтәм бер өйрәнмәгән. Әйдә өйрәник. Без бит күреп. Ә болай күршеләр белән һәрвакытта да урам бәйрәмнәре үткәрәдер Анда шул хәтле җырлы моңлы халык. Әтием минем юморист булды. Ул сәхнәгә чыгадыр ие. Ә ул артист? Ул инде үзе ветврач булды, ул мал врачы һәм инде әнием бик матур җырлый, шулай иттереп без сәхнәдә үстек дисәк тә була. Әти инде Кыш бабай булса, мин Карсылу, әти Индиец булса, мин индианка. Ә инде сабан туйларда оештырганда, аның артыннан бидрә тотып күтәреп, йомырка җыеп йөридер инде. Иртәгә сабан туйга килегез бит инде. Анда инде шундый итеп чыгарып бәйлиләр, кияүгә чыккандагы чигү, чиккән тастымалларын, сөлгеләрен, яулыклар, шундый күңелле буладыр. Атлар белән. Әйе, йомырканы да кушып җибәрәбез. Әйе, һәм инде он йомшарткычны да русчасы аның разрыхлитель була. Шушылай иттереп салып куябыз. Һәм инде менә бөтен камыр өчен ингредиентлар барысы да булды. Һәм әйбәт итеп кенә аны бутыйбыз. Бер ярты сәгать болгатасы гына калды. Без инде аны тиз итеп кул белән генә болгатып та алабыз. Ә монда инде мин вакыт сузам. Шуның өчен рәхәтләнеп, кашык белән генә болгатам. Зәлия, әти-әни артистлар булды, сәхнәдә үстек дисең. Шуннан соң син укуны беткәч, мәктәпләрне беткәч, нинди хыял белән үстең син? Кем булырга дип хыялланып үстең? Ай, хыял. Мин Мичурин кебек булырга теләдем һәм инде астроном булырга теләдем. Чыгып шул хәтле йолдызларның менә кайсылай урнашканын төшерә торган идем инде. Шул хәтле ниядер күк җисемнәренә тартыладыр мин һәм инде эй мәш китерәдер мин чия белән шомыртны аларны кушып үстереп бәйләп мәш китерәдер чия белән шомыртны кушып ниндидер җимеш уйлап табырга теләгем булды. Әйе, әйе. Болай язмыш мине Башкорт дәүләт университетына алып килде. Минем класс җитәкчем Зәүҗән апа тәкъдим итте. Сәләтеңне күрәм, сиңа шунда барырга кирәк, дип әйтте. Һәм инде ул үзе алып барып күрсәтте шушы уку йортын. Һәм мин анда иң зур балл белән кереп, анда матур итеп укып чыктым. Һәм инде укып чыккач та Татар яшьләре берлегенә эшкә алдылар. Менә без 25 кеше укыдык. Миннән башка барысы да укытучы. Шул хәтле менә ат казанган укытучылар, шул хәтле эшләрен яратып эшлиләр. Курсташларың, әйме? Курсташларым минем шулай барысы да укытучы булып эшли. Бик менә тырышып, үз һөнәрләрен Аралашып яратып. торасыз? Әйе, әйе. Һәм мин 23 ел Роксана радиосында эшлим, элек ул Шәрык радиосы дип атала, һәм 27 ел иҗтимагый оешмаларда, башта яшьләр оешмасында бит инде яшьрәк булганда. Шуннан хатын-кыз оешмаларында, әлеге вакытта мин Татар конгрессында җитәкче урынбасары булып торам, рәис урынбасары. Әле без бик матур проект белән шөгыльләнәбез, Татар кызы. Татар кызы. Әйе, ул шул хәтле матур проект. Аңлатыбрак китсәгез. Бу бит инде бәйге, матурлык бәйгесе булгач, барысы да күз алдына китерәм. Инде эчке киемнәрдә йөриләр дип бит инде алай түгел. Бездә алай түгел. Бездә инде кызның күңел матурлыгына, рухи матурлыгына, белеменә игътибар итәбез. Әлбәттә инде йөзенә дә һәм инде аларның талантына да. Бу җыр бию, җыр бию конкурсы булмаса да, талантлары булса, без аларны бик нык сәхнәгә күрсәтәбез, чыгарабыз һәм бу инде башта авылларда үтә, районнарда, турлары була. Авылларда үтә инде. Әйе, шуннан соң иң яхшыларын җыеп, Һәм районнарда да үтә дә, районның иң чибәр кызы, талантлы кызы, уңган кызы Уфага килеп, икенче тур үткәргәч, без 12 кызны сайлап алабыз. Зәрия, менә районнардан менә шул кызларны сайлап алгач, 12 кыз. Ә нишләп 12? 12, 12 сан һәр вакытта да 12, менә бит инде безнең ай бар елда, ничектер шушы 12 сан ул туры килгән. Ә нишләп 7 түгел? Менә атна 7 көн бар. Элек-электән шулай ничектер килгән, 12 ай без азактан календарь да чыгарабыз шушы кызларның фоторәсемнәре белән, бик матур була ул. Һәр айның үз кызы бар, шуның өчен 12. Менә 12 кыз сайланды, шуннан соң нинди эш аларның? Һәм аларны без инде административ режиссера-постановка группасы белән аларга инде без өйрәтәбез. Хореография буенча, вокал буенча, төрле милли бүлекләрдә куеп, менә алар белән биюләр куябыз, аларны җырлатабыз һәм инде заманча йөрергә дә өйрәтәбез, таныштырабыз зур шәхесләр белән. Алар шул хәтле дуслашалар, бер-берсе белән кунакка йөриләр, безне шуннан соң туйга чакыралар әле. Һәм инде әйе, аларга инде барысына номинация бирелә. Бу сәхнәдә, менә шушы сәхнәдә, аны инде без сәхнәгә чыгарабыз, алар инде менә авыл кызларыннан шул хәтле менә Европа сәхнәләренә чыгарлык бик бик матур үзебезнең кайда югалып күренми яткан. Алып күренгән инде ул, әмма ләкин барыбер дә монда алар алиһәләр булып чыгалар. Бик матур шушы гореф-гадәтләргә, тарихка, туган телгә мәхәббәт уятып, бик матур күркәм чара була ул. Ә инде без ниндидер таҗ бүләк итмибез җиңүчегә. Фатир. Калфак. А, калфак. Фатир дип торам. Машинада булганы бар, шубада булганы бар, бәлки шундый сәяхәт. Ә менә шушыларны, менә шушы чараларны оештырыр өчен ул ниндидер чыгым бар бит инде. Чыгым була инде, әлбәттә. Спонсор фәлән кем ягыннандыр каралганмы ул? Мәдәният министрлыгы һәрвакытта да ярдәм итә, Театр Нур белән берлектә эшлибез бу чараны һәм эзлибез инде менә шушындый үзенең туган телен, гореф-гадәтләрен яраткан кешеләр, шәхесләр, әйе, шәхесләр, әйе, безгә ярдәм итәләр шушы чараны бик матур дәрәҗәдә үткәрергә һәм инде безнең җиңүче кыз Казанга бара, анда тагын да сайлап алу туры федераль конкурска үтә. Менә шушы федераль конкурста да җиңеп, шушы бөтен халыкара бәйгесе безгә дә кайтты, без дә үткәрдек аны, шулай иттереп мәш киләбез, шул хәтле матур язгы бәйге ул, матурлык, уңганлык бәйгесе. Бу бик кирәк нәрсәдер дип уйлыйм һәм Ә болай инде безнең оешма тик утырмыйсыз икән. Безгә хәзер камырны әйбәтләп куябыз, аны майларга да кирәк була. Тоба духовкада көйдермәсен өчен, көйдермәсен өчен бит инде савытның инде бик теге фарфордан да ярый, пыяладан да, үзебезнең теге авыл табалары да ярый. Нинди бар инде, нинди бар. Без аны бәрәңге кыздыра торган табада ярый. Без менә шушылай итеп майладык. Һәм инде камырны әйбәтләп кенә шушында салабыз. Без җиләкне кайчан салабыз соң? Хәзер, хәзер. Мин инде Нидер болай итеп озак бутаганым юк я. Сөйләндерәсез шул хәтле. Әй, мин инде ышанып җавап бирәм, барысын да сөйлим. Без бит монда сөйләшергә, аралашырга тиешбез. Әйе, әйе, әйе. Безне җиләк тыңлап торырга тиеш. Менә без инде камырны салдык та, хәзер инде без бордюрлар ясыйбыз. Менә кырларына камырны менә шушылай иттереп әзрәк өябез. Җиләк уртада кала бит инде. Менә шушылай иттереп оя ясыйбыз инде, бик матур гына иттереп, бик тәмле генә иттереп. Шул хәтле тәмле итеп йөзе килә ул аның. Шуннан соң аны кетердәп тора инде, һәрвакытта да кетердәп тора. Менә шушылай итеп урын ясыйбыз җиләккә. Җиләккә. Ай, җиләк вакытлары да җитә. Минем иң яраткан ай минем март ае. Март ае. Минем март ае. Әйе, һәр кеше дә ярата май аен. Беребез, бөтенебез дә ярата. Алмагачлар, шомырт чәчәкләр чәчкә аткан, табигать яшеллеккә тулган, аны барысы да ярата. Алтын көзләрне яратабыз, шулай бит? Ә мин бөтен бөтен фасылларны да яратам. Ә минем март аен. Чөнки кыш үткән. Ә кышны яратмыйсың, аңламыйча. Кышны яратам. Бөтенләй генә яратам. Суыкны гына яратмыйм. Кышның аклыгын яратам. Суыкны яратмыйм. Хәтта кыш көне туганмын. Ага. Әйе, әйе, кыш мине ярата. Шуның өчен менә шундый көзне бар мизгелләрне яратам, аеруча март ае. Чөнки кыш үтеп бара. Барыбер дә кошлар тавышы шушындый, барыбер дә икенче төрлерәк куанган тавышлар. Кояш та елмая, һәм бит инде менә юлларның кырында үги ана чәчәге бит инде беренче калкачак. Иң яраткан чәчәгем умырзая һәм ландышлар, первоцветлар. Җиләккә вакыт җитте. Әй, безнең җиләк оябызга, шундый камыр оябызга без инде җиләкләрне. Алар менә эреп тә бетмәгән. Барыбер дә кайгырасы юк, чөнки ул анда барыбер дә тәмле итеп пешәчәк. Менә шушылай итеп җиләкне без инде әйбәтләп ояга урнаштырабыз. Бик матур итеп кенә исләре чыгып китте. Безнең инде әзер булды дисәк тә була. Әйдәгез, без моңа хәзер мичкә озатабыз. Шулай бит? Юк, каймак, каймак әзрәк кенә шикәр салып бутыйбыз да. Менә шушыны. Әле монда шикәр салырга кирәк әле, Шикәр салабыз да, бутыйбыз да, шушыннан соң өстенә ягабыз да һәм инде, әлбәттә, мичкә. Ага. Мин бетереп салыйммы? Әйе. Бутыйбыз. Мин инде мичкә озатмакчы идем бит. Әле монда эш бетмәгән әле. Ярты эш тә бетмәгән икән әле. Бете бетте, 99 проценты бетте. Әйе, менә шушылай итеп бутыйбыз, бутыйбыз, бутыйбыз. Һәм инде җайлап кына менә шулай итеп салабыз. Бик тәмле була. Шушы матур күренешне без инде хәзер мичкә озатабыз. Мичкә озаткан арада инде без реклама карап алабыз. Әлбәттә. Хөрмәтле дуслар, Татар тел тапшыруы дәвам итә һәм инде тапшыруыбызның кунагы Зәлия Хисами бездә үзе бик тәмле ризык пешерә. Менә ризыкның исемен сорарга оныттык. Берәр исеме бармы аның? Серле, үзегез кушкан исем бәлкем бардыр. Җир җиләге белән сметанник, аны инде безнең пирог дип әйтәләр, шулай бит инде. Бәлеш түгел инде, җир җиләге белән сметанник. Шулай булып калсын. Булып Һәм калсын. инде без аны ничә минутка озаттык әле? 1.25 барыбер дә ачып карасак, йөзе килмәгән булса, тагын бер 2-3 минутка калдырырга мөмкин. Аның хәзер исе чыга башлыйчак, шунда инде аңлашыла. Әлегә исе чыкмый. Ә, юк. Ә безнең анда мичебез менә дигән, димәк, ул 25 чыкмый. минутта пешеп чыгачак та, һәм инде без аның белән рәхәтләндереп, аны бит әле суытырга кирәк. Суытмасаң да ул барыбер тәмле була инде. Ә менә суытсаң, ул кискәндә шул хәтле Таралмыйдыр инде, таралмый, бик тәмле күренә инде күренеше. Ә болай эссе вакытта барыбер нык тәмле. Яра, безнең түзеп дә булмас. авыз итәрбез. Кайнар килештә, суык килештә, әлегә инде әңгәмә безне дәвам итеп, Зәлия, сорыйсым килә менә радиога килү, радио тормышы турында безгә бик кызык. Ул бит инде радиодан тавышны ишетәсең, ә кешесен күрмисең. Кемдер матур итеп сөйли, нәрсәдер сөйли, әмма һәрбер кеше үзе тавышын ишеткәч, баш эчендә күз алдына китерә, менә шушы кеше шундыйрак кыяфәттәдер дип уйлап. 23 ел мин шул наушниклар белән генә, без инде оператор белән генә сөйләшәбез пыяла аша, шуның өчен чыннан да радио ул икенче төрле дөнья. Мин инде уйламыйча гына килеп эләктем. Игъланны ишеткәннәр минем якын кешеләрем, аларны алып бардым мин шушы сайлауга. Һәм инде анда бик күп егетләр, кызлар бар иде. Һәм инде миңа да эндәшәләр бит инде, ә сез? Мин инде бик шаярып кына кемнеңдер гәзитен алдым, кемнеңдер китабыннан шигырь алдым да һәм укып чыктым. Һәм инде чыгып китеп барам. Болай булып чыкты. Ел иҗтимагый оешмаларда икесен бергә кушсаң 50 ел була, ярты гасыр халыкка эшлибез. Хезмәт итәм, хезмәт итәбез халыкка. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Яратам котлауларны, бигрәк тә менә алтын туйларны. Менә тормыш иптәшләре үзләренең ярларын котлаганда шул хәтле матур сүзләр бар. Әлеге вакытта бит инде смайлик җибәрәсең, яратам, үпкәләдем, ниндидер анда яшь төшкән. Ә монда шул хәтле үзебезнең туган телебезнең энҗе мәрҗәннәре, менә үземнең дә күңелләр эри, аларныкы да эридер. Бәлки төче мактау түгел ул, ә үзебезнең туган телебезнең матурлыгы һәм аларга булган сүзләр аларга барып ирешергә тиеш. Без аны һәр вакытта да, һәр котлауны йөрәктән үткәреп котлыйбыз, ул туйларны, ул туган көннәрне, юбилейларны. Ә менә турыдан туры эфир вакытлары була бит, Әйе, була, була. Анда безнең шалтыратулар була, Була, була. Нинди хәлләргә очраганыгыз бар? Көтмәгәндә шундый кыен хәлгә калдырган сораулар истә калган бармы, юкмы? Мәсәлән. Була, мин инде 3 елдан артык. Шаккатырды, нәрсә дип җавап бирергә моңа дип. Бәхет ачкычы тапшыруын алып барам. Аллага шөкер, без анда инде төрле шәхесләр белән артистлар, актерлар гына түгел, бездә инде риэлторлар да була, табиблар да була, агрономнар да менә шушындый үз һөнәрен белгән һәм туган телдә аралаша белгән менә шундый зур шәхесләр белән бу тапшыру. Әйе, төрле вакыт була, әмма ләкин син әзер булырга тиешсең, бу теманы шул хәтле күп белергә тиешсең, менә шушы кунактан да. Һәм инде күреп торасың аның карашын, тын алышын бит инде хәзер берәр нәрсә әйткәндә икенче төрле сорау биреп тә куясың, аның өчен дә җавап бирәсең. Андый нюанслар бар. Бик кызык, әмма ләкин инде туры эфир, аны берничек тә яшереп булмый. Ну, көлдек малай дачада тыңлаганда сезнең бәхет ачкычын. Мин үзем генә беләм, ничек итеп җиңеп чыкканны. Ул бит инде туры эфир, шуның өчен шул турылыгы белән дә бик кызыклы. Радионы бик яратып эшлибез барыбыз да. Анда кызлар, егетләр. Анда бит кызлар, егетләр, эфирда бит син бер үзең бер бүлмәдә утырасың. Бер үзең наушник киеп. Берәр, икешәр сәгать. Ул ничектер күңелсез түгелме ул? Юк. Юк. Анда күпме сөйләргә кирәк, күпме җыр куела, мәсәлән, котлаудан соң, ә миңа икенче текст кирәк. Анда бит инде, мәсәлән, кемнеңдер тормыш иптәше, кемнеңдер ниндидер вазифасы, каядыр барырга тели, болай әйтергә кирәкми, аларның информациясе бар, шуларны бит инде куер өчен ниндирәк кабатланмаган матур сүзләрне эзләп табырга икән дип шушы дөньяда үтә. Ул радиода эшләгән көн һәрвакытта да бик тиз үтә. Ниндидер мин аны радиобызны мәчеткә дә ошатам, шул хәтле дога укыган кебек матур сүзләр сөйләгән җирдә һәрвакытта да күңел нурга күмелә, Мирхәт. Менә сезне дә чакырырга килә әле. Чакырыгыз әле. Килик, сөйләшик, аралашыйк. Сөйләшик әле менә шунда күрерсез әле. Сөйләштек. Сөйләштек. Сөйләштек, әйе. Чакыру, чакыру. Радиода шалтыраткан кешеләр була бит инде. Була, була, була. Үпкәләгән кешеләр бармы? Нәрсәгәдер теге Аларга, аларга да без аларга сүз бирәбез һәм инде барыбер дә һәр сорауга җавап табыла. Һәм төрле вакытлар була, сорау булгач һәрвакытта да җавап була. Җавап табыла. Һәм инде бармы шундый тамашачы, тыңлаучы, ул һәрвакыт сезне күзәтә, һәрвакыт ул шалтырата, менә шундый бармы кеше? Әллә инде һәрвакыт Темалар яңа бик кешеләрме? Һәрвакыт яңа кешеләр, чөнки темалар, мәсәлән, яңарак кына хирург килде кичә генә, мәсәлән, торак-коммуналь хуҗалыгыннан килделәр, аңа кадәр бездә фольклорчы булды, шуның өчен алар белән мин дә беләм, яңарак кына халык экологы булды, мин балык маймычлар җибәрергә дә беләм, хәзер ничек утыртырга кедр агачларын да беләм, шуның өчен юк, менә шушы темага карата шылтыратучылар күбрәк була. Һәм параллель рәвештә инде безнең бит инде иҗтимагый оешма эшләре дә бар. Анда фестивальләр, КВНнар, яшьләр белән эшләү, хатын-кызлар һәм инде Татар конгрессының Башкортстанда 70 тән артык бүлекчәсе бар. Алар да шул хәтле күп эшләр эшлиләр. Гореф-гадәтләргә, тарихка кагылган, авыл шәхесләренә кагылган. Аларга барабыз, аралашабыз, төрле яклап ярдәм итәбез. Һәм инде аларның чаралары белән бер-берсен күрсәтәбез дә, алар киңәшләшеп, күршеләрчә тагын да зуррак чаралар үткәрәләр. Безнең гасыр, безнең еллар шундый авыр еллар, әмма ләкин менә шушы максатлар, үзебезнең туган телебезне онытмау, җыр моңны онытмау, гореф-гадәтләрне тарихыбызга күз салу, ул барыбер дә безнең балалар да бар бит әле, яшьләр дә бар. Бу максатлар барыбер дә кала. Шуның өчен тормыш ул барыбер дә дәвам итә. Без яшәргә тиешбез, без өйрәтергә тиешбез. Елмаерга тиешбез. Әлбәттә, әлбәттә. Кешегә шатлык, бәхет китерергә тиешбез. Әйе, әлбәттә. Кешенең тормышын әзрәк кенә, ничек кенә булса да, җиңеләйтү өстендә эш эшләү була бит, шулаймы? Әйе. Менә сизәсеңме син? Әйе. Нәрсә сизәсең син? Җиләк исе. Безнең анда мичебездә шушы бәлешебез пешеп өлгереп бара дип әйтсәм дә ялгыш булмас. Җиләк бәлешен хәзер без ачып карыйбыз. Шул арада без рекламага тукталабыз, дуслар. Хөрмәтле дуслар, Татлы тел тапшыруы дәвам итә һәм дә кунагыбыз Залия Хисами безгә менә шундый шәп, шәп Әйе. Бәлешме? Нәрсә дибез? Җир җиләге сметаннигы, җир җиләге пирога. Шундый тәмле хуш ис килеп тора, инде ул пеште. Без аны хәзер инде авыз итеп карабыз. Әлбәттә, миңа кисеп бирерсез, үзегезгә дә кисеп. Бик шатланып, бик шатланып. Миңа зуррак итеп кисәрсез, ярыймы? Ярар. Менә ябешмәгән, без бит инде майладык. Майладык. Әйе, әйе. Соң мине әйбәт иттереп. Менә. Без әлегә карыйбыз кайнар килеш шушы. Шуннан соң тапшыруыбыз тәмамлангач, суынгач, тагын бер утырып чәй эчәбез, Алла бирсә. Әйе, Алла бирсә, Алла бирсә. Зәлия, менә сөйләшәбез, аралашабыз. Гаиләгә килгәндә, менә син тегендә эшлим, монда эшлим, монда барам, тегендә барам. Нәрсә генә эшләмисең, ә синең үзеңнең тормышка, гаиләгә вакытың каламы, юкмы? Әлбәттә, кала. Балалар үсте. Менә әле барыбер дә иреклерәкмен. Чөнки ике кыз, бер малай бар, үстерәбез. Тормыш иптәшем Руслан белән. Ике онык та бар. Без татай белән нәнәечка да шундый. Ирем дә иҗат кешесе булгач, минем юлларымны барыбер дә капламый. Ул һәрвакытта да риза, аңлый, ярдәм итә, үсендереп тора, мактап тора. Шөгыльләнеп, шуны әйтсәң, таныштырып. Руслан Ахунов ул рәссам, ул инде менә Башкортстанда үткән яраткан рәссамнарда ул самородок булды, ул анда җиңүче дә булды. Картиналары, рәсемнәре бик аның ачык. Күргәзмәләрен үткәргәндә һәр вакытта да кеше менә бер айга калдырасың. Андый булганы юк иде. Менә идәннәрне юып бетеп булмый, кеше килә дә, кеше килә, ай буена берсе килә дә, үзе белән тагын 15 кешене алып килә. Бик матур итеп рәсем төшерә, зәвыклы итеп, икенче төрле дөнья кешесе дип кайбер чакта уйлап куркып та куям. Ә ничек сез табыштыгыз? Ничек очраштыгыз? Әйе, мин менә татарча радиода эшлим бит инде, күп итеп сөйлим, әмма ләкин мин яратам блюз һәм кантри. Мин яратам татар халык моңнарын, җырларын, мәсәлән, Сарман булсынмы, Җомга булсынмы бит инде. Һәм инде яратам кантри. Менә шушы көй безне кавыштырды, чөнки минем ирем ул гармонист, бер үзе генә. Менә ирен губная гармошка, да, ул бик матур иттереп уйный. Һәм улыбыз да менә ковбойлар кебек уйнап утыра инде. Без клипта төшердек авыл кызы диелгән аның юбилей көненә ул атлардан да йөреп, ковбой эшләпәләре белән прям Форд машинасында бик матур клип чыкты ул. Үзебезгә дә ошады. Балалар да иҗат иҗат белән шөгыльләнәләр. Барысы да шундый төрлеләр. Менә кантри дисез, кантри кавыштырды, очраштырды, тормыш иптәшем белән. Ничек була? Менә ныклабрак, төпләбрәк аңлатып китсәгез, сез бергә биедегезме? Әллә инде син биеп ятасың, кыздан килеп чыкты да, сезгә гашыйк булды да, әйме? Йөреп килеп сезнең белән танышты. Ничек булды ул? Менә шул. Мин аның губной гармошкада, ирен гармунында уйнаганын ишеттем. Кайда ишеттегез? Кайда ишеттем, безнең дусларның туган көнендә ул шунда уйнады һәм инде гашыйк булдым дисәң дә була инде, чөнки ни өчен бу көйне мин яратам? Әтием пластинка алып кайткан иде. Кридинс пластинкасы ул. Менә шушы җыр моңны ишеткәч, мин башка көй моң тыңлый алмадым, шуның белән яшәдем. Әлеге вакытта инде ул Джиджи Кейл, Эрик Клэптон, Винс Гилл, Зизи Топны да яратам, Пропеллер Хэт, менә шушындый көйләрне тыңлап, мин әйбәт иттереп руль артында тыңларга яратам. Һәм без инде, без инде менә шушы Crossroad дигән фестиваль үткәрәләр. Һәм шушы океан аша булган илдә шушы барып үзебезнең яраткан, хәтта анда Биби Кинг та исән иде әле. Шул аларны барып тыңлап, үзебезнең яраткан гитаристларны барып күрү бәхетенә дә ирештек. Менә яратабыз шулай. Менә Руслан белән танышу турында сорашкан идем. Сез инде Америка чит илгә барып җиттегез. Менә гашыйк булдың, менә ул уйнап утыра, сез гашыйк булдыгыз. Шуннан соң син миңа, Руслан, ошадың. Юк. Әйдә танышыйк әле. Әле инде Руслан килде. Кара әле, Зәлия. Син миңа ошыйсың, әйдә танышыйк әле. Ничек булды ул? Юк, радиода эшлисезме дип сорады. Мин әйе дип кенә әйткән идем. Шушы минем тавышыма ул гашыйк булган, тембрга. Һәм инде мин икенче көнне ахирәтләремә бик ерак районга кайтырга тиешим. Ул тәкъдим итте, бәлки сезне алып барыргадыр дип. Һәм мин анда, без анда күп идек, һәм бардык бит инде анда, һәм аның машинасында шундый колонкалар иде, буфер дип аталамы әле ул? Ул аның үзенең машинасының хакыннан да кыйммәтрәк. Һәм инде ачып куйды багажнигын, ачып шул хәтле бит инде. Һәм инде минем ахирәтләрем әйтә, бу бит Зәлиянең иң яраткан көе, музыкасы. Бу бит ышанмый. Сорый бит инде, бу дөресме? Әйтәм, дөрес. Ә нигә әйтмәдең, ди. Әйтәм, мин әйтсәм, ышаныр идеңме? Авылда туган кыз бала шушы көйне ярата икән дип. Ярата бит инде. Уйлап-уйлап торды да, юк, ышанмас идем, ди. Мин тыңлап кына бардым һәм җайлап кына, әйтәм, хисләнеп кенә бардым. Һәм инде без 2 айдан соң өйләнештек. Менә. Менә шулай. Менә сиңа күпме гармошка. Балалар үстерәбез. Минем әнием, эй, кияүем гармонист булса ярар дип әйтәдер, менә. Гармонист булды, әйе, менә барыбер дә. Нигә гармонист кеше эш эшли белми диләр бит аны. Ой, Кайсы берсе? Ул безнең минем төзүче дә, ул эшкуар да. Кулыннан бар да килә инде, әйе. Кулыннан бар нәрсә дә килә. Ә хобби сезнең бармы үзегезнең? Әйе, минем хобби ул минем радио. Радио. Әйе, мин тапшырулар эшлим татарча бөтен дөньяда. Беренче мәртәбә татарча аффирмацияләр язам, әсәрләр укыйм. Менә минем хобби менә ул минем нык яратам мин радионы. Әйе, әйе. Һәм инде сорыйсым килә, безнең тапшыруга килгән кунаклар, алар үзләре белән күчтәнәч алып килделәр. Кемдер биеп күрсәтә, кемдер җырлап күрсәтә, кемдер акча бирә. Сез нәрсә безгә бүләк итәрсез дип көтеп торам баядан башлап. Мин сезгә теләк телим. Миңа. Әллә инде тамашачыга. Бар тамашачыга. Барыбызга да. Әйе, хөрмәтле дуслар, менә сез монда радионы тыңлыйсыз, һәм инде радиода артта кем сөйләгәнен күрмисез. Менә менә шундый мөмкинчелек бар бүген. Радио алып баручысы Зәлия Хисами сезгә экраннар аша теләкләрен җиткерә. Хөрмәтле дусларым, тамашачылар, сезгә иман байлыгы телим. Хәерле, сәламәт, бәрәкәтле, бәхетле, пар канатлы озын гомерләр телим. Менә сихри әкияттәгедәй тылсымлы капкалар шулай зурлап ачылсын иде дә. Һәм безнең тормышыбызга рухи һәм матди яктан ургылып-ургылып менә бәхетләр килеп торсын. Амин. Капкалар. Әйе. Зур капкалар. Тылсымлы матур шундый капкалар. Менә ул сүз җан азыгы, сүз һәрвакытта да күтәреп җибәрә, нурландырып җибәрә. Бер-беребезгә матур сүзләр күбрәк әйтергә язсын. Чөнки ул сүзләр нык күп. Йөрәккә май булып ята. Әйе. Менә май булып ятачак бит әле ашказанга да. Май түгел, ә менә шул хәтле. Тел байлыгы сездә, субханалла, сез китаплар укырга яратасызмы? Әллә инде телевизор карап, ничек сез? Безнең туган авылда барысы да шулай сөйли. Ә, авылда бөтенесе шулай сөйли. Әйе, әйе. Менә сиңа. Минем сезнең авылга барып киләсе килә әле. Кунакка концерт куеп мәллә. Ишетәсе килә. Барысы шулай сөйләшә микән? Алла бирсә. Килеп керәм авылыгызга. Зәлия Хисаминың туган йорты кайда? Зәлия Хисаминың туган йорты. Менә урамны узгач, светофордан соң сулга борылгач, шунда аналар капкалары зәңгәр төстә. Амин, шулай светофорларда куярга язсын. Әтием дә сүз остасыдыр, әниемнән җыр-моң һәм инде туган җирем. Менә бит инде Мөхәммәд хәзрәт. Алар исән саулармы? Әнием исән сау, Аллага шөкер. Әйе. Исән сау, Аллага шөкер. Безнең туган тел телеканалын карыйдыр. Әниегезгә кайнар сәламне җиткерсәгез була. Әнием, туганнарым, авылдашларым, Башкортстаным, яраткан Башкортстаным, моңлы Башкортстаным. Ачык йөзле, шул хәтле менә саф күңелле Башкортстандагы яшәгән дусларым, халкым. Яратам сезне һәм сезгә зур сәламнәр җибәрәм. Барыгызга да. Тәмләп карарга кирәк. Без инде бүлеп салдык. Кайнар булгач әзрәк формасы китә китүен, әмма ләкин бар тәмле. Әлбәттә, инде без аны бергәләп тәмләп карыйбыз. Менә бит менә кетердәгәне ишетелә. Ишетелә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмилла дип ашыйбыз. Тәмле. Һәр вакыттагыча тәмле. Искитмәле. Бар да урынында дип әйтәсем килә. Урынында, әйе. Тиз. Тиз ясала. Әллә нәрсә кирәк тә түгел, әйме? Монда төшеннән чистартылган чия дә мөмкин, шиммус та мөмкин, кайбер кеше чернослив та сала, ә менә җиләктән нык аерым тәмле чыга, җир җиләгеннән. Зәлия, сиңа бик зур рәхмәт безнең тапшыруга килеп, шушындый тәмле ризык белән сыйлаганыңа. Сиңа да иҗади уңышлар, барлык тотынган эшләрең барып чыксын, алга барсын һәрвакыт әймендә. Сиңа инде тулы заллар дип әйтә алмыйм. Радиода ничек дип әйтәләр дә, анда ничек дип әйтәләр? Безнең радио тыңлаучы дусларыбыз. Тыңлаучы дусларыбыз. Бөтен дөньяда тыңлыйлар, бөтен дөньяда. Бөтен дөнья буйлап. Әйе, интернет аша булса, Уфада һәм 100 чакрым Уфадан һәм инде интернет аша булса, бөтен дөнья аша да тыңларга була. Әйе. Мин хәтерлим, сезнең тапшыруга баргач, без инде туры эфирда безгә Төркиядән дә шалтыраттылар. Әйе. Менә шулай. Әйе. Менә дуслар, Зәлия, синең безнең тамашачыларыбызга әйтер теләкләрең бардыр. Шулай ук безнең Туган тел телеканалын бөтен дөнья күләмендә карыйлар. Әйе. Шулай ук менә радио тыңлаган кебек теләкләрегезне җиткерегез әле. Хөрмәтле тамашачылар, радио тыңлаучы дусларым. Һәр вакытта да моң, иҗат җәлеп итә ул. Без җырларны тыңлап, матур сүзләрне ишетеп чистарынабыз һәм барыбер дә менә өметебез кабына. Һәм һәр вакытта да юлларыбыз ачылып тора. Киләчәктә дә матур очрашулар насыйп булсын. Татар кызы проектында катнашыгыз. Анда фольклор ансамбле белән берлектә кызлар чыгыш ясыйчаклар. Килегез, карагыз. Үзебезнең милли телдә булган э, зәңгәр экраннарыбызның тапшыруларын һәрвакытта да карагыз. Һәм инде безнең радио Роксанасы да э, һәрвакытта да сезнең өчен эшли, төрле-төрле тапшырулар алып бара һәм матур сүзләрен жәлләми. Һәм сезне көтеп калабыз, Алла бирсә сөйләшербез, Мирхәт. Шулай итеп, исән сау булыйк, күкләр тыныч булсын, имин булсын, сәламәт булыйк, Ходай бирсен, биргәнен алмасын иде. Бик зур рәхмәт әйткән теләкләрең, синең теләкләрең ул үзенә күрә бер җыр шикелле яңгырый, менә тыңлап туймаслык инде шундый, әлбәттә, инде иҗади уңышлар сиңарга. Һәм инде шушы матур тапшыруыбызны безнең тамашачыларыбыз карый ала. Якшәмбе кичке 6-да, чәршәмбе көндезге 4-тә, җомга кичке 7-дә карый аласыз. Ә инде без сезнең Сау булыгыз. Сау булыгыз.